Assalamu alaykum aziz millatdoshlarimiz. Татарстанның төп җиде яңалыгын әзерләдек сезгә. Башлыйк. Киттек. Шимбә көнне Татарстанда коронавирус сәбәпле онлайн сабан туе үтте. Әмма барлык традицион уеннар, җыр биюләр, конкурслар һәм спорт ярышлары гадәттәгечә узды. Әле узган атна башланганчыга кадәр күңелдә өмет яшәп килде. Батырларның кызу көрәше, мендәрләрдән мамыклар очып чыгуы, ниһаяттән тиресенең катыктан яшәреп китәчәген халык бик көтте. Шәһәрләрдә сабан туйларының булмавы турында күптәннән билгеле булса да, авылларда бу бәйрәм узарга тиеш иде. Ләкин ахыр чиктә аларны да үткәрмәскә карар кылдылар. Тик без сезнең белән авыл халкының формаль ук булмаса да, сабан бәйрәмен билгеләп үтүләрен беләбез бит. Котлыйбыз сезне, кыр хезмәтчәннәре. Рөстәм Миңнеханов 29 июньдә республиканың үзәк сайлау комиссиясенә Татарстан җитәкчесе вазифасына кандидатлыкка документларын тапшырды. Комиссия документларның канун тарафыннан билгеләнгән исемлеккә туры килүен тикшереп, алынган мәгълүматлар турында язмача раслау биргән. Моңа кадәр 27 июньдә Бердәм Россия партиясе Татарстан бүлекчәсенең 32-нче конференция депутатларының күбесе Миңнехановны Татарстан башлыгы вазифасына тәкъдим итүен хуплады. Чәршәмбедә Конституциягә төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирү төгәлләнде. Татарстанда илнең төп документына төзәтмәләр кертүне 83% кеше хуплаган, 17% каршы булган. Гомумән Россия буенча әйе диючеләр 79, каршы килүчеләр 21%. 4 июльдән төзәтмәләр үз көченә керде. Хәзер инде башкача башлаячакбыз. 4 июльдә Алексеевск районында елда үткәрелеп килә торган сәләт форумы ачылды. Президент буйрыгы белән форум 6 сменада узачак, аларның барысы да 4 июльдән 16 августка кадәр оештырылачак. Форум интеллектуаль иҗат белән кызыксынучы, рухи мәдәни яктан да үсешкә омтылучы яшьләрне берләштереп, аларның алга таба үсеше өчен уңайлы мөхит булдыруга юнәлдерелгән. Әмма барлык теләүчеләр дә өйләреннән чыкмый гына да сәләт дөньясы атмосферасын тоя алачак. Моның өчен көн саен форумнан туры трансляцияләр үткәреләчәк. Коронавирус таралышын булдырмау максаты белән быел форум территориясенә кунакларны кертмәячәкләр. Казанга һәм Россиянең тагын 19 шәһәренә хезмәт даны шәһәре исеме бирелде. Булар барысы да президент Путинның Победа оештыру комитеты утырышында кандидатларны хуплауыннан соң билгеле булды. Җомга көнне Казанда яңа дәрәҗәле исем бирелү сәбәпле, шулай ук Бөек Ватан сугышы вакытында җиңү көнен якынайтып Советлар Союзының төп тыл үзәкләрендә хезмәт куйган кешеләр өчен салют аттырылды. Билгеле булганча, бу елларда 70тән артык предприятие Казанга эвакуацияләнде. Шәһәрнең тагын 139 предприятиесе сугыш рельсләренә көйләнде. Татарстанның Лаиш районында ачык һавада елда үткәрелүче кыр көне күргәзмәсе дәвам итте. Күргәзмәдә авыл хуҗалыгы продукциясе һәм техникасын җитештерүчеләр экспозициясен күреп була. Мисал өчен, анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия авыл хуҗалыгы министры урынбасары Жанбулат Хатуов һәм башка виплар булып кайтты инде. Иң истә кала торганы Миңнехановның ипи сатып алуы, соңыннан шул ипине федераль түрәгә тапшыруы булды. Ниһаять, Мәскәүдә икмәк ата турында да беләләр хәзер. Татарстан Дәүләт Советының элеккеге депутаты, Гомум Россия инвалидлар берлеге оешмасы рәисе Рифат Ганибаев кулга алынган. Тикшерү комитеты аны кулга алып тотуны таләп итә. Ганибаев 87 миллион ярым сумлык 4 дәүләт контракты белән ялганы итүдә шикләнелә. Тикшерүчеләр һәм икътисади җинаятләргә каршы көрәш бүлеге белгечләре фикеренчә, Ганибаев һәм әлеге ачыкланмаган башка затлар физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен 5000 памперс кайтаруга җаваплы булган. Бу эш башкарылмаган, эшләрне кабул итү акты ялган булып чыккан. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карадыгыз. Тагын бер атнадан кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.